Базык Куян авылында туып, бүгенге көндә югары яркәйдә игелекле гомер кичерүче туганыбыз Рим Зиннур улы Фәсхиев 55 яшен билгели дип башланып китә чираттагы котлау хатыбыз. Без барлык туганнары аны шушы һәрбер кешенең гомерендә бер була торган бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корыштайын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта киленебез, җиңгәшәбез Альмира Җәүит кызы белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч терәк булып, балаларыгызның куанычын күреп, туганнар, дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең кадерле туганыбыз Базык Куян авылының Рәмзә белән Зиннур Фәсхиевларның тату гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга аваз сала. Туган авылында арытаба Дөмей урта мәктәбендә белем ала. Аннары Уфа шәһәрендә шоферлар курсында укый. Һөнәр үзләштергәч, армия сафларына алынып, 2 ел Германияда сайлаган һөнәре буенча хезмәт итә. Намыслы хезмәте мактау хатлары булып килә. Изге егетлек бурычын үтәп кайткач, туганыбыз Илеш сельхозтехника оешмасында шофер булып хезмәт юлын башлый. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр була. Анда эшләгән вакытта Кызыл Байрак авылының иң чибәр, иң уңган кызы Альмира Җәүит кызын очратып, 2 яшь йөрәк гаилә корып җибәрә. Гаиләләрен түгәрәкләп, көтеп алган мәхәббәт җимешләре. Уллары Илнур белән Илдус дөньяга килә. Туганнарыбыз улларын җил яңгыр тидерми, яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Бүген олы уллары Илнур гаиләсе белән Уфа шәһәрендә яшиләр һәм эшлиләр. Төпчекләре Илдус МЧСта эшләп йөри. Безнең туганнарыбыз бик уңганнар. Үз көчләре белән йорт тергезеп чыктылар. Мал туарын, кош-кортын асрыйлар, бакча карыйлар, ихата тутырып, аллы-гөлле чәчкәләр үстерәләр. Туганыбыз Римнең кулыннан килмәгән эше юк. Ул безнең һәвәскәр умартачыда, бал кортлары карый. Җыр-моңга да гашыйк кеше ул, җырларга ярата. Ярдәмчел, игелекле, изгелекле, үрнәкле әти, картәтәй, уңган, булган, бар кешегә дә ярдәм кулы сузучы олы йөрәкле туганыбыз ул. Себер якларына эшкә китеп, әлегесе көндә дә эшләп йөри. Бүгенгесе көндә туганыбыз Рим Зиннур улы булганына шөкер итеп, балаларының, оныгы Данирның уңышларына сөенеп, тормыш иптәше Альмира Җәүит кызы белән бер-берсенә терәк булып яшиләр. Киләчәктә дә бергәләп, аралашып, бер-беребезне хөрмәт итеп, беребезнең шатлыкка беребез куанып, дөнья мәшәкатьләрен уртаклашып, гөрләтеп яшик әле. Тау түбәләрендә йөргән чырың, иң шәп чырың синең яшь чагың. Яшь чакларны искә алып, шул тауларда язса иде сиңа йөрергә тагын. Шул тауларда син көтүләр көттең, таудан тауга чаптың, йөгердең. Яшь гомерләр бик тиз үткән икән, олыгаеп та инде өлгердең. Бик тиз генә үткән бу гомердә өлгердең син барысын үтәргә. Өйдә салдың, агачта утырттың, вакыт гомер йомгагыңны сүтәргә. Йомгакларны сүтеп барлагыз әле, балаларыгызны җыеп яныгызга. Шәп яшисез, үкенерлек түгел, оныкларыгыз бар, шөкер Худайга. Сез өйрәткән җырны җырларга, эй Ходаем, бирсен гомерләр сезгә. Язсын әле озак эшләргә, сау-сәламәт булып, игелекләр күреп, яшәргә дә әле яшәргә.
Иң изге теләкләр белән апасы Гөләмзә, җизнәсе Альберт, Альбина Илгиз, Ришат Айгөл һәм кече туганнарың. Хөрмәтле Рим Зиннур улы, 55 яшьлек матур гомер бәйрәмегез мөбарәк, истәлләрегез түгәрәк булсын, туганнарыгызның изге теләкләре кабул булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз өчен кадерле, кирәкле кеше булып, туганлык җепләрен саклап, бердәм булып яшәргә язсын. Үрlər күрсәтүчеләрем, канат бирүчеләрем, сез хөрмәтле туганнарым, иң якын кешеләрем, бергә булыйк туганнар, бер булып типсен йөрәк, аерылмыйча татлы булып, бергә яшәргә кирәк, бергә булыйк туганнар, бер булып типсен йөрәк, аерылмыйча татлы булып, бергә яшәргә кирәк. Ayrım otursalar, şəşşək atmay güllərdə, güllərdə gül, birgə bulub, şəşşək atıp yeşikli, birgə bulub tuğanlar, bir bulub dipsin yürək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək, birgə bulub tuğanlar, bir bulub dipsin yürək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək. Jepləri bilən deyiləyəndəy, sizinin bezinin yürəklər, yıraq ara vaxtlarına şol jeplərini üzməsinlər, birgə bulub tuğanlar, bir bulub dipsin yürək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək. Dik suratlar. Allah'ın rahmetli olsun. Anlı baba olasın rahmet. Sizlerin yazlarına. Birgə bulub tuğanlar, bir bulub dipsin yürək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək, birgə bulub tuğanlar, bir bulub dipsin yürək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək, ayrılmışa tatlı bulub, birgə yaşargə kirək, birgə yaşargə kirək.